Эфирден алқылар вақытта студияда Алсу Нұриева исәмісіз. Бүгінгі шарлышының түп темалары. Қышқы ойынлар һәм музыкаль номерлар. Қолабыз паркында яңа ел шыршысы утлары қабынды. Көньяк көнчыгышқа мөһим медицина хезмәтләре күрсәтә. Әлмәт онкология үзәге 15 еллыгын билгеләп үтте. Томырлары тирән булган традицион спорт түрі. Ознакайда билбау көрәше буенча ярышлар узды. Урсала микрорайонында гомуми практика табибы һәм педиатр офисын ачу тантанасы булды. Заманча медицина объекты 1600 өлкән кешегә һәм 1345 балага, гомумән алганда 2900-дән артык кешегә хезмәт күрсәтәчәк. Медицина учреждениесе бинасы функциональ яктан 2 мөстәкыйль блокка, балалар һәм өлкәннәр бүлегенә бүленгән. Бу еш үзенчәлекләрен һәм санитария таләпләрен исәпкә алып, пациентларны кабул итүне оештырырга мөмкинлек бирә. Балалар бүлегендә нәниләр өчен кабул итү күзәтү бокслары, табиб-педиатр кабинеты, прививкалар ясау кабинеты, процедура, уен зонасы, көтү зонасы булган вестибюль, коляскалар, гардероб бүлмәләре, шулай хезмәт һәм санитария бүлмәләре, шул исәптән хәрәкәтләре аз булган төркемнәр өчен бәдрәфләр һәм медицина калдыклары бүлмәләре каралган. Татарстанның бөтен көньяк көнчыгышына хезмәт күрсәтүче Әлмәт онкология үзәгенә 15 ел тулды. Шул уңайдан Әлмәттә Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министры Альмир Абашев республиканың баш табиблары катнашында республика фәнни-гамәли конференциясе узды. Анда Алсу Әхмәтҗанова да булды. Сүз аңа. Әлмәт онкодиспансеры 2010 елдан алып эшләп килә. Ул вакытта чирләүчеләр саны 9000-нан артык булган. 15 ел үткәч, бүгенге көндә онкологик диспансерда учетта онкологик чирләүчеләрнең саны 19000-га якын. Һәр сон артында кеше язмышы. Дистә ел ярым вакыт эчендә Әлмәт онкология үзәге меңләгән кешенең өметле урынына үрелде. Бөтен көньяк көнчыгыш өчен алыштыргысыз учреждение булды. Медицина хезмәткәрләре беренче көннәрдән үк иң катлаулы миссияны онкологик авырулар белән авыручыларга махсуслаштырган ярдәм күрсәтүне үз өстенә алды. Алар көн саен авыр кыенлыклар белән очрашалар. Пациентларга бу авыр юлны үтәргә булышалар. Бүген онкология үзәге арсеналында иртә диагностика өчен заманча җиһазлар, дәвалауның катлаулы ысуллары, шул исәптән химиотерапия, нур терапиясе һәм хирургия буенча җиһазлар бар. Так, как себя чувствуете? Нормально. Нормально? Жалоб никаких нет? Жалоб нет, комиссию прошли. Комиссию прошли. Ага. И как по результатам комиссии? Все, прекрасно. Это все так было, ладно? Әлмәт һәм бөтен Татарстанның көньяк көнчыгышы өчен мондый заманча һәм нәтиҗәле онкология үзәгенең булуы тормыш ихтыяҗы дип билгеләп үтте фәнни-гамәли конференция кунаклары. Очрашу онкологик ярдәмне үстерү, заманча диагностика һәм дәвалау технологияларын кертү, яман шиш авырулары булган пациентларга реабилитация һәм паллиатив ярдәм күрсәтү мәсьәләләре буенча фикер алышу өчен төп профессиональ майданчыкка әйләнде. Онкопатологиягә шикләнеп яшәүчеләр онкология үзәге филиалына мөрәҗәгать итә һәм биредә диагноз кую өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Бу беренче, икенчесе химиотерапия кирәк булса химиотерапия бар. Кечкенә генә хирургик дәвалау да монда үтәргә мөмкин. Ләкин махсуслаштырылган югары технологик ярдәм барлык кеше шәһәрләрдә мөмкин түгел. Бу республика онкология диспансерына. Ну а специализированная высокотехнологическая помощь, это невозможно во всех малых городах, здесь вы тоже правы, это, пожалуйста, в республиканский онкологический диспансер. Конференцияда онкология өлкәсендә әйдәп баручы белгечләр, хакимият органнары, медицина оешмалары һәм фәнни җәмгыять вәкилләре катнашты. Очрашуның эшлекле программасы кысаларында онкологик авыруларга каршы көрәш региональ проектын гамәлгә ашыру нәтиҗәләре, Татарстан Республикасының онкология хезмәтен камилләштерү, сәламәтлек саклауны цифрлаштыру мәсьәләләре, шулай ук пациентларны дәвалау һәм маршрутлаштыруның заманча алымнары каралды. Мы планируем, что ОРКОД расширит. Без онкология клиникаларын республика территориясендә киңәйтергә уйлыйбыз. Түбән Камада без белгәнчә чиратта тора һәм 2026 елның беренче кварталыннан соң онкология бүлегендә зур ОРКОД масштабына керәчәк. Гомумән онкологик авырулар белән авырудан һәм чир таралудан ярдәм күрсәтү структураларын картинасы уңай якка үзгәрәчәк. От заболеваемости и распространенности онкологических заболеваний будет так или иначе меняться картина структуры оказания онкологической помощи. Программада онкодиспансерның Әлмәт филиалының 15 елына багышланган тантаналы өлеше аерым урын алды. Тантана барышында Татарстан Республикасының көньяк көнчыгыш төбәгендә онкология хезмәтен үстерүгә, шулай ук Әлмәт филиалын булдыруга һәм формалаштыруга зур өлеш керткән җитәкчеләр, белгечләр һәм партнерлар билгеләп үтелде. Алсу Әхмәтҗанова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Шәһәр паркында Яңа ел чыршысы утлары кабынды. Утларны кабызу тантанасы концерт программасы белән үрелеп барды. Җирле иҗат коллективлары чыгыш ясады, балалар өчен кышкы уеннар һәм музыкаль номерлар оештырылды. Шәһәр паркында бүген Яңа ел чыршысы ачылу тантанасы бара. Салкын һава торышына карамастан, халык шактый җыелган. Яшь балалар белән килүчеләр дә бик күп. Алар өчен монда зур тамаша әзерләнгән. Шулай ук тамак ялгар өчен урыннар да каралган. Бәйрәм программасы яшь тамашачыларга җиңел канатлар коллективы бүләк иткән кызыклы тамашадан башланып китте. Настроение, безусловно, есть, когда у тебя трое детей, волей-неволей становишься поглощенным новогодним праздником. Чисто потому, что дети постоянно каждый день говорят: дайте подарок, где Дед Мороз, а как он выглядит, где он живет, а давай нарядим елку, а давай сходим туда, а давай сходим сюда, а давай снежную бабу слепим, а давай снежную горку сделаем, а давай покатаемся. И все вот это в скупе настроение детское тебя погружает в детство. Мы создаем праздник себе сами. Мы радуемся сами каждому дню, украсили наш дом. Да? Иди сюда. Пришли вместе встретить здесь тоже еще одну очередную елочку открытие. Балалар аерым бер урынга җыелып ныгытма ясадылар. Алар өчен салкын җил дә, кышкы салкыннар да мөһим түгел. Бары күңел ачу кирәк. Мы делаем замок, чтобы играть, замки. После того, как у меня появилась какая-то наклейка, новогоднее настроение со снеговичком, после этого полил снег уже. Шәһәр паркында Яңа ел чыршысын ачу быелгы кышкы бәйрәмнәрнең башлыгына. Алда күңелле вакыйгалар. Мондый бәйрәмнәр шәһәрне үзенчәлекле бәйрәм энергиясе белән тулыландыра, дип таный әлмәтлеләр. Парктагы чыршы һәм бәйрәм иллюминациясе кунакларны кыш дәвамында сөендерәчәк, ди оештыручылар. Алсу Ахмаджанова, Игорь Назаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Вы ждали нас? Яңа ел ишеккә шакый. Әлмәттә Кыш бабай резиденциясе үз ишекләрен ачты. Быел аны бәйрәмчә бизәлгән Ална стадионында урнаштырганнар. Бу кабатланмасы Яңа ел әкиятен булдыру Татнефть компаниясе ярдәмендә мөмкин булды. А мы здесь вместе собрались, чтобы волшебную резиденцию нашу открыть. Кыш бабай һәм кар кызы яңадан Әлмәткә килде. Биредә Яңа ел мөгъҗизасы атмосферасында һәр бала әкият персонажлары белән оралаша. Үз сәләтләрен күрсәтә. Җыр җырлый, шигырь сөйли һәм әлбәттә инде моның өчен Кыш бабайның үзеннән татлы бүләк ала ала. Не прочту ночному гостю приготовленный стишок. Мне так хочется до злости заглянуть в его мешок. Влипнет, вроде бы случайно, от неловкого шажка. И тогда откроет тайны необъятного мешка. Һәм бу Яңа ел маҗараларының башы гына. Мондай резиденцияләр Татарстанның 12 торак пунктында эшләячәк. Кыш бабайның Әлмәттәге резиденциясе исә һәр көнне 11 гыйнварга кадәр Ална стадионында үз кунакларын көтә. В течение 20 дней мы будем работать на благо детишек, на благо наших жителей. Приходите, делитесь своим творчеством, делитесь, детишки, своим мастерством, что вы умеете, да? Вы умеете читать стихи, петь песни, а Дедушка Мороз со своими помощниками будут это все наблюдать и дарить вам сладкие-сладкие подарки. Иң актив һәм кызыксынучаннар өчен озакламый Яңа ел квесты да старт бирәчәк. Бөтен шәһәр буйлап 15 локация буенча барлык сынауларны уңышлы узучылар кыйммәтле бүләкләр алачак. По-моему, 12 локаций мы проехали на машине, сканировали QR-коды. Потом, да, все 4 телефона, 2 детей и 2 взрослых. Потом пришли у Деда Мороза, нам были подарки очень интересные, кстати. Яңа ел персонажлары белән очрашу бәйрәмнең күңелле минутларын бүләк итеп кенә калмый, катнашучыларга кабатланмас истәлекләр тудырып, үз сәләтләрен ачарга ярдәм итә. Пока не плачь, Табличка. Көч, җитезлек һәм традицияләр. Азнакай шәһәренең Чатыртау арена спорт комплексында Билбау көрәше буенча район башлыгы кубогына ярышлар узды. Муниципаль турнирда барысы 147 спортчы катнашты. Барлык катнашучыларны район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләп җирлектә спорт үсешен ассызыклады. Җитәкчеләр билгеләп үткәнчә, бүген районда көрәш буенча 10-га якын секция эшләп килә. Анда 200 бала йөри, шуларның 30-ы кызлар.
Ярышларга старт бирелде. Бил алышу 2 келәмдә башланып китте. Аның берсендә ир-егетләр, икенчесендә кызлар көрәшә. Мондый турнир районда ел сайын уздырылып килә. Максаты оста көрәшчеләрне билгеләү. Ленар Хабипов бүген бирегә җанатар буларак килгән. Кайчандыр үзе дә, уллары да көрәшкән. Инде хәзер оныклары бил алыша. Менә яңадан инде 4 хәзер бүгенге көндә монда 2 кыз, 2 малай көрәшәләр инде, внуклар инде. Илдан чемпион Татарстана булды, Үзбекстанда серебряный призер России булды. Данир тоже менә яңа көрәшә. 2нче урын, 3нче урыннарны калагар вакыт. Көн дәвамында барган ярышларда Азнакай, Актүбә бистәсе, Тымытык авылы мәктәбе командалары, Азнакай политехника техникумы көрәшчеләре көч сынашты. Җиңүчеләргә кубок, медальләр, грамоталар һәм акчалата бүләкләр тапшырылды. Аерым номинациядә җиңүчеләр дә бүләкләнде. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шарылышта шулар иде. Мин Алсын Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.